Шаян ТВ каналында Акыл Батыл тапшыруы. Хайырлы көн, кызлар. Хайырлы көн. Инде сезне янынан студиябызда күрергә бик шатмын. Шәхсән үзем сезнең белән очрашуны аеруча көттем, чөнки ике этап дәвамында үзегезне бик яхшы күрсәттегез. Инде бүген сезнең белемнәрегезне тагын бер кат сынарга дип җыелдык. Үзегез белән танышыйк. Бездә бүген Айсылу һәм Альмира көч сынаша. Бу уен бик кызык булыр дип уйлыйм. Үзегез, кызлар, нәрсә көтәсез уеннан? Минемчә, ул беренче һәм икенче турлардан бераз авыррак булырдыр инде. Һәм кызыграк. Менә беренче, икенче тур айырмасы сизелдеме синеңчә? Әйе. Өченчесе аннан хатлалырак булыр дип уйлыйсың. Әйе. Ярый, планнарың нинди? 4нче турга күчәргә. Демәк, сине ахырга таба барасың килә? Әйе. Без сиңа уңышлар теләйбез. Айсылу, син нәрсә көтәсең бүгенге уеннан? Бу уеннан мин яңа эмоциялар көтәм, бик күп кызык әйберләр һәм 4нче турга күчәсем бик килә. Икегез дә инде сезнең күп балл җыера уйлыйсыз. Ләкин инде 6 катнашучы арасыннан бары 2 генә катнашучы финалга узачак. Шуңа күрә бу сез булырсызмы яки башка уенчылармы вакыт күрсәтер инде. Шулай да сорыйм, җиңү өчен нишләргә кирәк? Җиңү өчен тырышырга кирәк. Икегез дә килешә. Алайса, мин сезгә яхшылап тырышырга киңәш итәм һәм уеныбызны башлыйбыз. Кызлар, гадәттәгечә уеныбыз беренче турдан башлана һәм ул дөрес җавап тап дип атала. Искәртеп узам, бу турда сез балларны үзегез куясыз һәм инде җавабы дөрес булмаган чакта балл гомуми исәптән алына. Шуңа игътибарлы булыгыз. Сез әзерме? Әйе. Әзер. Инде беренче соравыбыз безнең тарих дәресеннән булыр. Аерым алганда ханлыкларны искә төшерәбез без хәзер. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, сорауны яңгыратам. Азак, Gözләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9. Югары балдан башлады Айсылу. Мин 10 балл куям. Рада 10 балл куя. Димәк, җавап вариантлары: Әстерхан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Себер ханлыгы, Касыйм ханлыгы, Казан ханлыгы. Азак, Gözләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу шәһәрләр Себер ханлыгында булган дип уйлыйм. Ярый, җавабын кабул иттем. Альмира? Бу шәһәрләр Кырым ханлыгында төп роль уйнаганнар. Мөһим роль уйнаган дип саныйсың? Азак, Gözләү, Судак шәһәрләре чыннан да Кырым ханлыгы тормышында зур роль уйнаган. Әмма Себер ханлыгында бу шәһәрләрнең роле алай зур. -9. Икенче сорау. Үз заманы өчен иң зур телескоп ясаучы, инфракызыл нурланышны ачучы, Киек Каз юлының структурасын өйрәнүче галим. Бу сорауга беренче булып Альмира җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. 10 балл. Айсылу? 10. Айсылу да 10 балл куя. Җавап вариантлары: Уильям Гершель, Николай Коперник, Джордано Бруно, Галилео Галилей, Василий Докучаев. Үз заманы өчен иң зур телескоп ясаучы, инфракызыл нурланышны ачучы, Киек Каз юлының структурасын өйрәнүче галим. Мин ул Уильям Гершель дип уйлыйм. Ярый, җавабын кабул иттем. Айсылуның фикерен тыңлайбыз. Минемчә, Уильям Гершель. Уильям Гершель. Син дә Уильям Гершельне инфракызыл нурланышны ачучы дип саныйсың. Уильям Гершельнең хезмәтләре моның белән генә чикләнми. Сез дөрес җавап бирдегез. Булардан тыш ул чыннан да йолдыз системалары бар дигән нәтиҗәгә килә һәм томанлыклар һәм кометларны күрсәтә. Уран планетасы һәм 2 иярченең, шулай ук Сатурн планетасының 2 иярченең ачуы белән таныла. Дәвам итәбез. Хәзер инде без сезнең белән биологиягә күчәбез. Нуклеарның су исемнәрдән аермасы нәрсәдә? Күз алдына китердек нуклеарның нәрсә икәнен һәм су исемнәрен.
Bu so'rovga birinchi bo'lib Oysulu sen javob berarsan, necha ball qo'yasan? 9. 9. Amira Men 10 ball qo'yam deb. 10 ball qo'yam deb o'ylayman. Yo'q, hozir men sizga javob variantlarini taqdim etaman. Demak, nuklear suv o'simlaridan narsadan ayriladi. Yaproqlari bor, soboqlari bor, tomirlari bor, sobog'i ham yaproqlari bor, tomirlari ham sobog'i bor. Ayslu sen javobini aytamiz. Menimcha nuklear suv o'simlaridan yaproqlari bilan ham saboqlari bilan ayrilib turadi. Yaxshi, sening javobingni qabul etdim. Mening javobim ol sabog'i ham yaproqlari bor. Javoblaringizni qabul etdim. Shundan da nuklear suv o'simlaridan sobog'i ham yaproqlari bo'lib bilan ayrilib turadi. Shulayda biz birinchi turgan natija yasaymiz. Bizning albatta endi hisobda ayirma bor. Bu ayirma so'nggi turlar saqlanirmi, yo'qmi? Birazdan bilamiz. Shoyan TV kanalida Aql Batil o'yini davom etadi. Endi biz qizlar bilan ikkinchi turni boshlaymiz. Ham ikkinchi tur bugun biroz o'zgarib qizlarning har birisida 5 tezis berilgan. Ular orasidan durustlari da, durust bo'lmaganlari da bor. Har durust javobingiz sizning 5 ball bilan belgilanacak. Shulayda bu turda siz borlig'i 25 ball ishlaysiz. Aynan ikkinchi turni ingliz tilini bilan o'ynaymiz. Sen taqdim etgan 5 tezis sening qarshingda hozir. Shular orasidan qaysi durust, qaysi yo'q ekan aytib berish kerak. Demak, birinchi tezis. Diametr to'garakni 2,5 to'garakka bo'ladi. Diametr to'garakni 2,5 to'garakka bo'lam. Agar menimcha u durust. Ikkinchi, tengdosh kesaklar o'zaro tuzishi tirkagichlar yordamida baylanadi. Ulda durust. Atmosferaning eng tubangi qatlovi stratosfera. U durust tugul, chunki u troposfera bo'ladi. Onlara Ulva spirogeri ko'p ko'zoynakli suv o'simlar. Agar u durust. So'nggisi Bayqal og'imsiz ko'l. Menimcha u durust tugul, chunki Bayqal u og'imli ko'l. Aferin. 5 tezisini sen bek durust bo'lib qo'yding. Qaysi durust, qaysi yolg'on ekanini shunga ko'ra sen bu turda 25 ball ishlading. Aferin, bek yaxshi natija ko'rsatding. Sulu, Aysulu. Endi hozir sening bilan ikkinchi turni o'ynaymiz. Sen shu 5 tezis hazırlangan. Onun qaysilari durust, qaysilaridir durust tugul. Sen shularni oralarga kirib bo'lashar. Tengdosh iyali, tengdosh xabarli jumlalarda jinoq jumla bo'ladi. Seningcha? Menimcha bu durust. Ikkinchi vecha muhim masalalarni hal eta turgan xalq yig'ilishi. Bu da durust. Uchinchi, Indoneziyaning bosh qalasi Medan shahari. Menimcha bu durust tugul. To'rtinchi, Hadi Taqtash Spas uyasining Pishla ovulida tugan. Menimcha bu durust. Beshinchisi, so'zlarning ko'p ma'nolarining ko'p ma'noliligi polisemiya deb ataladi. Menimcha bu durust. To'rtinchisi durust deb aytdim. Lekin Hadi Taqtash Spas uyasini Pishla ovulida tugan. Tarqada. Ikkinchi turgada shuningdek yumaloq yasaymiz. Qizlar o'zlarini chindan da bek ko'p yoqdan turli o'lkadan qiziqsinlarni ko'rsatdilar. Endi sizga 3-turda da o'ngishlar tilayman. Sizga 6 turli voqea berilgan, ham shu voqealarni durust tartibda sizga kerak bo'ladi. Har durust keluvi uchun sizga 5 ball. Shulayda bu turda siz 30 ball ishlaysiz. Hozir men sizga voqealarni taqdim etaman. Demak, Idil bo'yi Bulg'or davlati bilan bog'liq voqealar.
Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Князь Святослав яуы, Ашлы шәһәре янында көрәш, Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе, князь Владимир Большое гнездо һөҗүме, князь Владимир походлары. Менә сезгә 6 төрле вакыйга. Димәк, Альмира, синнән башлыйбыз. Син әзер булсаң, Әйе, мин әзер. киттек. Беренче вакыйга. Беренче ул князь Святослав явы. Димәк, ул яулап алды безнең Болгар дәүләтен. Дәвам итәбез. Икенчесе ул минемчә князь Владимир походлары. Өченчесе ул Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе. Аннары дүртенчесе князь Всеволод Большое гнездо һөҗүме. Бишенчесе Ашлы шәһәре янында көрәш. Алтынчысы ул Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Димәк, без синең җавабыңны кабул иттек. Компьютерыбыз безнең синең җавапларын тикшерә тора хәзер. Без Айсылуның җавапларын тыңлайбыз. Беренчесе, мин уйлыйм, князь Святослав явы. Икенчесе князь Владимир походлары. Өченчесе Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе. Дүртенчесе князь Всеволод Большое гнездо һөҗүме. Бишенчесе Ашлы шәһәре янында көрәш. Һәм иң соңгысы Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Менә бит ничек итеп уйлыйлар икән безнең кызлар. Тарих фәне, чынлап та сез яратасыз ахрысы. Чыннан да беренче булып, бу хронологик тәртиптә князь Святослав явы булырга тиеш. Дөрес әйттегез. Князь Владимир походлары инде аннан соң булачак. Һәм шуңа дәвам итеп Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе төзелә. Соңрак исә князь Всеволод Большое гнездо һөҗүм итә. Аннары Ашлы шәһәре янында зур көрәш була. Һәм шушы хронологик тәртип ахырында Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе төзелә. Афәрин, икегез дә 30 балл эшләдегез. Яхшы нәтиҗә күрсәттегез. Тәбриклим сезне. Кызлар, уен чыннан да кызганнан кызды. Бер-берегезне сез куып тотырга тырышасыз. Ләкин шулай да Альмира безнең әлегә өстенлек белән бара. Шуңа күрә, Альмира, син теманы беренче булып сөйләячәксең. Сезгә бүген 3 тема тәкъдим ителә. Борынгы Мисыр, елгалар һәм Хәсән Туфан иҗаты. Кайсы теманы сөйлисең икән син? Мин борынгы Мисырны сөйләйм. Борынгы Мисыр темасын сөйләде. Яхшы, борынгы Мисыр темасы турында без синең дә иркенләп сөйләшербез. Айсылу нинди тема сөйләй? Хәсән Туфан иҗатын. Хәсән Туфанның иҗатын бик яратам, хөрмәт итәм. Син дә шулаймы? Әйе. Алайса, әйдәгез 4-нче турдан башлыйбыз. Альмира, ни өчен катлаулы борынгы Мисыр темасын алырга? Чөнки мин аны барлык темалардан иң яхшы беләм, минемчә. 4 сорау яңгыраячак. 4 сорауга 4 җавап варианты. Һәр җавап өчен 5 балл. Син әзерме? Әзер. Киттек, тыңлайбыз. Мисыр хөкемдарлары ничек аталган? Аксияр, Фиргавен, Вәзир, Түрә. Минемчә ул Фиргавендер. Фиргавен Мисырның кодрәтле хуҗасы. Син дөрес җавап бирдең. Күп санлы язмышлар Фиргавенгә һәм аның түрәләренә хезмәт иткән. Яхшы өйрәтелгән зур гаскәр Фиргавеннең ныклы таянычы булган. Афәрин, беренче сорауга дөрес җавап бирдең. Дәвам итәбез, икенче сорау. Мисыр дәүләтенең беренче башкаласы. Мемфис, Тир, Кадеш, Фива. Ул Мемфис шәһәре. Мемфис. Әйе. Ничек беләсең? Тарих. Дәвам итәбез, өченче сорау. Мисырларның сугыш кораллары нинди металлдан ясалган?
Бақыр, қорғаш, бронза, алтын. Ул бронзадан ясалган. Мисырлыларның сугыш кораллары бронзадан ясалган булган. Дөрес җавап бирдең, афәрин. Һәм соңгы сорауыбыз. Мисырлыларда зирәклек алласы. Җавап вариантлары: Нут, Геб, Амон, Тот. Так. Димәк, ул Зирәклек алласы. Амон ул безнең кояш алласы. Нут ул күк. Тагын нинди Геб бар? һәм Тот. Геб һәм Тот. Геб ул, по-моему, жир. Димәк, безнең нәрсә? Тот кала. Ул минем җавабым Тот. Артык җаваплар арасыннан киметеп барып, син Тотны сайладың. Әйе. Тот, демәк, зирәклек алласы. Әйе. Тот исемле зирәклек алласы мисырлыларда аерым ихтирам казанды. Чыннан да, аны озын томшыклы ибис кушы башы белән сүрәтләгәннәр. Кешеләрне укырга, язарга ул өйрәткән. Афәрин, 20 балл син тупладың. Шуның белән син миңа калса лидерлар рәтендәдер ул. Айсылу, Хәсән Туфан иҗаты турында теманы син сайладың, ләкин әгәр беренче булып темалар сайлаган булсаң, ниндине сайла? Бу теманы. Барып. Я Хәсән Туфанның кайсызның кулы җылы дигән әсәрләре ошый. Демәк, без синең белән хәзер Хәсән Туфанның иҗаты турында сөйләшербез һәм башлыйбыз. Беренче сорау. Хәсән Туфанның чын исеме ничек? Хөснулла, Хизбулла, Хайрулла, Хайбулла. Минемчә, Хәсән Туфанның чын исеме Хизбулла булган. Хәсән Туфан шагыйрьнең кушаматы гына. Үз исеме чыннан да Хизбулла була. Туфан фамилиясының барлыкка килүенә килгәндә, бер шигырендә ул бабасының кушаматы булган. Дуфанны псевдоним итеп алган. Дуфан. Редактор аны Туфан дип төзәтә. Шулай Хәсән Туфан дигән шагыйрь бар. Ә чынлыкта исә ул Хизбулла исеме. Хәсән Туфанга кайсы китабы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе бирелә? Җавап вариантлары: Хәсән Туфан шигырьләре, сайланма әсәрләр, юкмыш бабай малае, лирик шигырьләр. Хәсән Туфанга сайланма әсәрләр өчен премия бирелә. Афәрин, дөрес булды бу. Дәвам итәбез. Өченче сорау. Хәсән Туфанның беренче шигыре кайчан басыла? 1921 ел, 1923 ел, 1924 ел һәм 1926 ел. Минемчә, Хәсән Туфан шигырьләре 1924 елда басыла. Чыннан аның беренче шигыре 1924 елда басыла. Дәвам итәбез. Соңгы сорау. Түбәндәге шигырьләрнең кайсысы Хәсән Туфанныкы түгел? Агыла да болыт агыла, гөлләр инде яфрак яралар, тургай нигә дәшми, таң вакыты. Минемчә, тургай нигә дәшми, ул Хәсән Туфан шигыре түгел. Агыла да болыт агыла, гөлләр инде яфрак яралар һәм тургай нигә дәшми, Хәсән Туфан шигырьләре. Ә менә таң вакыты шигырен Сәгыйд Рәмиев язган. Бу сорауда син ялгыштың. Барлыгы бу 4-нче турда син 15 балл эшләгән. 3-нче этабыбызның беренче уены ахырына якынлашты. Кызлар, ялгышуларыңыз булса да, бердә кәефегезне төшермәгез, чөнки сез үзегезне чыннан да кызыксынучан, белемле икәнегезне дәлилләдегез. Монда килеп сорауларга җавап бирү үзе бер зур батырлык. Шуңа күрә сезгә моның өчен махсус медальләр каралган. Сезгә киләчәктә уңышлар телибез һәм инде яңа сезонда яңа көч җыеп, яңа белемнәр өйрәнеп килерсез дип ышанып калам. Рәхмәт. Сау булыгыз. Бу тур авыррак булды,
Чөнки монда бөтен бер тарих белән бәйләнгән. Һәм беренче һәм икенче турларда анда ничектер җиңелрәк булдым. Өченче тур миңа иң борчылган тур дип аталган. Мин бөтен уен буе дулкынланып утыра идем. Мин үзем җиңгәнне бик шатмын.